Бүгінгі ойында қатнашушы командалар. Yorşollu'dan Zamba. Biklen buruşları Tukay rayonu. Boylar sobasından Soba yigitleri. Kazandan Dilus Ulu. Hem Tukay rayonu jıyılma komandası. Yorşollu'da suyunun olup barışısı Ruslan Harisov. Xayrli kiş dostlar, xayrli kiş tomaşaşı, xayrli kiş televizor qarovchilar, jüri, komandalar, Dirbishki, selam! Nihayet, Allah'a şükür, yarım final oyunu da barıp kelip жетті bit dostlar. Yarım finalda bugün 2 oyun bulacak. 9 komanda, haminde elbette barlık komandalarda finalga шығырға ұмтылалар. Тик финалга шығыр алдынан bir генә киртә бар. Ул да булса жюри әгъзалары. Әйдәгез жюри әгъзалары белән танышып китик. Бүген жюрида кышлар бирик әйдәгез. Җитәрәк. Әйдә шаяр тапшыруның җитәкчесе бик матур иттереп татарча сөйләшә торган егет Рамил Әгзиев. Dürüst etmedim, bik matur ittirip tatarışa bitirgan yigit Ramil Әгзиев. Популяр жыршы һәм алып барушы Илгәрәй. Тәмле көрәш тапшыруның алыштыргысыз алып барушысы. Инде 10 сезон буе артистларны ашарга пешерергә өйрәтә. Булат Байрамов. Җырчы, пародист, блогер, юморист һәм өченчесе точно малай була дип өметләнеп торучы 2 кыз әтисе Данир Сабиров. Данир, Сресим Булат янына утырдың, аның 3 кыз. Коллега була, бәлки коллега булачак. Һәм инде әлбәттә Татарстан Республикасының һәм Рәсәй Федерациясының халык артисты Венера Ганиева. Шулай иттереп, командалар белән таныштык, жюрилар белән таныштык. Zal, siz mındamı? Başlarga ezir mi? Yok, bigirek indi. Eydegiz. Kıyurak. Zal, siz ezir mi? Alaysa başlıyız, tik başlar olduğundan tradisiya boyunca biz buldurabız. Rəhmət. Әлбәттә инде командаларны сәхнә астына озатабыз, алар әзерләнәләр. Әзерлек бара, командалар микрофоннар эзлиләр, реквизит эзлиләр. Хәзер инде дуслар, уен турында шакына сөйләп китәм. Жюри әгъзаларына без сөйләдек, аңлаттык. Хәзер сезнең өчен дә аңлатып китәм. Бүген 3 бәйге. Гадәттәгечә сәламләү бәйгесеннән башлана беренче булып командаларны күрсәтәләр. Аннары безнең яңа бәйге тәмәрез дип атала, ягъни импровизация. Аннары соңрак мин аңлатырмын нәрсә командаларга нинди җаза куябыз. Һәм инде соңгы булып видео бәйге, ансында инде аңлатырга кирәк түгел. Экранда кызыклы видеолар булачак. Сез инде әлбәттә алкышлагыз, каршы алыгыз һәрбер команданы. Ярыймы? Килештек? Әйдәгез, алайса башлап җибәрәбез. Уенны инде зур традиция бу дуслар, беләсезме? Ничә еллар һәр уенны алар ачып җибәрәләр. Бу бик авыр эш, чынлап әйткәндә. Тик алар молодцы, гел шәп иттереп ачалар. Шуңа күрә без аларны беренче булып куябыз. Әйдәгез, каршы алыгыз сәхнәдә Тукай районы җыелма такымы. Рәхмәт сүзләребезне әйтәбез. Иң беренче чиратта Эльза Радиковнага ул безнең бөтен шушы командабызны туплап, барлап, карап, бөтен гомерен, бөтен вакытын әрәм итеп, шулай итеп безгә бирә. Бик зур рәхмәт аңа. Һәм инде әти-әниләребезгә, безнең
экранның теге ягыннан җанатарып утыручы җанатарларга. Рәхмәт аларга. Әйдәгез, уңышлар сезгә. Киттек! Narsa To'qay siz hazırmı? Qolgan ishimni! Salam! Qarag'iz ali do'stlar, biz bugungi konsertda birinchi chiqish yasaymiz. Bizning komanda oshqa kelgan hazrat kibik. Tez-tez o'zining so'zlarini aytib bitiradi, qaytada ketadi. Yoshlar joyitib qolar. Olay bo'lsa, aylaymiz. Ya Rabbim, til ochqishlarim bersang edi. Miniatyura barışında bizning komanda so'zlarini unutmasa edi. Jingil aqlli DJ-bizning eski notebook'i so'nmasa edi. Bizning qarshida o'tirishi juri a'zolari ihahay kelib, kulib o'tirsalar edi. Amin. Allah'a tapşırıp gitti! Şeşke attı güllerin yetişkende. Мындай сатушыны һәркемнең дә күргәне бардыр. Isəmisiz? Şiyençe sum? Çireşni. 350 сум kilası. Миңа 1 кила. 1 kilo? Aha. Oy. 450 сум болған екен. Ничего страшного. Yok, evet. Yok, nичего страшного. Яра. Көбірек кеткен генә. Яра. Ничиясы балла. Яра. А менә банан ничә сум? 100 сум. Ярты кило бирегез әле. Ярты кило. Ярты кило дидең бит әле. Ой. 1800 шықты. Ничего страшного. Ничек инде? Ничего страшного. Яра. Минем наличка юк. Перевод белән генә. Перевод белән генә. 2800. Ага, 2800. Ой. 2800 урынына 28 мең җибәргәнмен. Коя? Ничего страшного. Ничек инде? Ничего страшного. Тукта инде. Фархат, минем урынга бас әле. Уйнайыз. Ал шешкә атты гөлләрен, көндә сулар сипкәнгә. Эзелер әле үзәгең, мин исеңә төшкән. Безнең Тукай районында да элек дуэльлар булган. Карап китик. Ике якка ярылабыз. Заряжай. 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 Егетләр, бәлки кулларыгызга кылычлар алырсыз. Пневмат белән бик озакка китә бит бу. Ал шешкә атты гөлләрен, көндә сулар сипкәнгә. Эзелер әле үзәгең, мин исеңә төшкәндә. Татар эстрадасы артистлары да шаяр тәбиле икән. Марат Яруллин белән Эльмира Нагимова кайдадыр пирамидада карыйбыз. Эльмира, рәхмәт сиңа. Синең өчен без шундый премияга лаек булдык. Син булмасаң, әйме, без... Каршылыгыз Руслан Кирамутдинов! Булат Байрамов, җитте инде. Мәзәк түгел. Кайтар Маратны. Ничек кайтарыйм? Әнә абыйсы белән Мәскәү самолетына утыра. Ал шешкә атты гөлләрен, көндә сулар сипкәнгә. Эзелер әле үзәгең, мин исеңә төшкәндә. Ал шешкә атты. Кыз кеше киләчәк ирен әбисе белән таныштыра. Менә әбием, таныш бул. Минем ирем Артур. Уратмысың бу? Әллә күзлек кимәгәнгә генә инде. Битләр шивәр, әйдә, утыр, әйдә. Менә улым шулай яшәп ятам инде бер үзем. Бабам да китте. 4 бүлмәле йортым бар. Мунчасы яңа, Аллага шөкер, бассейн белән. Кызым, бар чәй ясап кил әле. Ярар әбием.
2 сыйырым бар, 50 sütlü җирем, ападан калган фатир. Менә тегене ташлап минем белән калсаң, бу әйберләр барысы да сиңа була, Алла бирсә 3 елдан. 16 тавыгым бар. Нәрсә дидең? 16 тавыгым бар дим. Юк, аңа кадәр. 50 sütlü җирем бар. Әле пенсияда 2 миллион җыелган, анысы да сиңа инде. Нәрсә сөйләйсез? Уят кирәк әзрәк. Не булды? Сама турым, китәбез монда. 1 минутта калып булмый. Килдек кенә бит әле. Әйдә. 2 миллион дидең мәле матурым? Ал шешкә атты гөлләрен, көндә су. Татар мультипликаторлары Простоквашино мультигын татарча ясаганнар. Нигә тегендә монда йөрисең син тик кенә кабатлардан харам диген. Нинди жүнсез сүз өйрәтәсең? Нәрсәгә кирәк булган харам? Менә кирәк. Килер берәр юнсез кеше без өйдә булмаган чакта. Берәр нәрсәне алырга теләр, ә безнең сандугка чыга әйтер. Харам. Уйлар юнсез кеше һәм берәй-бергә дә тимәс. О, дядя Фанур кайтты. Кайда булдың? Мөслим саватында көрәшкә кергәнем. Кинули мине. Җиңелдең? Юк, җиңдем. Әтәкән кая? Әйтәм бит, кинули мине. Менә дөрес ашамыйсың син дядя Фанур ат итен. Атны башта суйырга кирәк. Ә син яланда шауып йөргән атның бутына эләгеп йөрисең тишең белән. Тибенә башындагы бөтен миләрен куып бетерде бугай инде. Җен юк бар сөйләмәле. Әйдә, җырла. Хәзер мин еш сизенәм. Бәләкәй чакта кемдер мине стерилизовал. Ана, мәшеләренә дә карамыйм мин. Ветеринар бөтен кайфны абырламау. О, Фәрида Пешкина, кияүгә чыкканчы Гизатуллина, кирәйдә. Кіріп тұрмайым. Минем посылка сезнең малайга. О, малай булгач миңа түгел инде. Тик мин аны сезгә бирмим. Сезнең документлар юк. Туктагыз. Паспортны 14 яшьтән бирәләр. Ә без урам этләре 10 гына ел яшибез. Ниндидер таныш махинация монда. Сез нәрсә? Почта России, пенсионный фонд белән әгәрдә берәр связкагыз бармы әллә? Монда көн сайын киләсез, почтагызны бирмәгәч нишләп йөрисез? Ярыймы миңа әнә тигенди конфетларны коньяк белән? Шул хәтле ошыйлар алар миңа. Харам. Ура! Заработала! Ахырдан нәрсә әйтәсез килә? Артур, кем бу? Люба? Дуслар, без бүген бик матур җирдән килдек. Тукай районы, Гүзәлият. Нинди Люба? Туктале. Казаныбыз да бит ямлы. Башкалабыз. Нигә алып чыктың син аны монда? Бәйләмәне дим. Шуңа күрә бергәләшеп, матурлыкны күреп, гүзәл ягыбызда рахатланып яшик бергә. Шул Тукай районыннан без с любовью. Тоқым алқышлар, менә шундый шәп башладылар концертыбызны. Хәзер инде мин жюри әгъзаларына карыйм. Әйдәгез тагын бер тапкыр аңлатып китим. Монда 3 смайл бар. Моңсу, димәк, ошамады. Елмая торган смайл ошады, но нәрсәдер җитмәде. Һәм көлә торган смайл шәп булды, димәк, бик ошады. Менә шундый градация бу смайларда. Biz барыбыз да сезгә генә, тик сезгә генә карыйбыз. Ничек бәялисез команданың чыгышын? Көлә Булат Байрамов, көлә Илгәрәй, көлә Рамил Агдиев, көлә
Барысы да кіле, Венера қадырны шулай ук. Демек, бірнеше сөз. Бармы сөзлеріңіз әйтесіз? Бар, бик күчле булды. Тукай районы, әфәрин. Булай күчле ашқанығыз юк иде бұғай. Булай күчле ашқанығыз юк иде әлі бұғай. Прям мощно, плотно, һәр бір мәзәге күчле. Мен хисленіп отырдым. Зур рәхмәт сезгә, Тукай районы. Венера хатыны Ганиева. Тукай районы былтырга караганда байтак шомарганнар. Әфәрин сезгә. Һәм визитканың темалары да шулай бик кызык булды, актуаль булды. Рәхәтләнеп көлеп утырдык. Менә, рәхмәт. Рәхмәт! Тукай җыелма токымы озатабыз. Сәхнәдән. Так, дәвам итәбез. Бу елны алар ширек финалдан кирип киттеләр. Ул барьерны уздылар һәм хәзер ярым финалда. Яшь егетләр, бик талантлы егетләр. Нигә мин алар турында шул хәтлек сөйлимим? Чөнки алар байлар сабасыннан матур иттереп игълан итәргә кирәк. Әйдәгез, каршы алыгыз. Саба районы, Саба егетләре такымы. Рәхмәтләрне әйтәсе килә безнең Саба районы главасына Миниханов Раис Нургалиевичка һәм безнең агрокөллият директорына Бикмухамедов Закирҗан Минимуловичка. Безгә дә алардан зур рәхмәт. Әйдәгез, уңышлар егетләр. Киттек! Baba, син кайда? Хәерле кич жюри әгъзалары, исәмсез тамашачылар. Валейкум сабах. Хәтта глава килгән. Ярый. Без инде әйдә шаяртта 3 ел, әйдәгез искә төшереп китик. Онсы Айрат, Ильяс, Рамир, Никита. Бу кем әле? Яра, шаяртам. Безне бит шаяртта таный башладылар. Хәтта Никита интервью алдылар. Игътибар экранга. Вагы сименәсе аерыла. Тош болшык кисәкләре дә линиядан төшеп калып бара. Авыл кешесе белән бергә Саба аграр коллегияты студентлары да җиң сызганып эшлиләр. Мы здесь начали с понедельника. Работаем с 8 до 5. 2 раза кормят. На обед первое, второе и еще потом кормят. То есть оплата имеется и работа не такая уже тяжелая. То есть спокойно работаем и никакого физического труда прям сильного такого не вижу. То есть просто обучение и то, что мы должны привыкать к работе. Вот по этой цели мы сюда и пришли. То есть Закирҗан Минимулович нас отправил сюда. Никита, сен әйдә шаяртта татарча сөйләшә алмыйсың? Интервьюда русча ни б, ни м. Кемсең син? Мен, Удмурт. Ну-ка, уртмышча сөйләш әле. Тунна милытым тунна Сабая Вормыны, чтобы в финале мы потом. Нәрсәдер әйткәнеңне алмамадым мен. Но Саба белән финал дигән сүз әйбәт. Ярый дуслар, сезне әзрәк Саба районы белән таныштырып китәс килә. Тик бездә генә алкогольне харам кибетендә саталар. Әнә. Бездә берничә мисал өчен исемнәр уйлап таптык. Мәсәлән, стриптиз клуб Астагафирулла исемле. Ломбард калдык пустык дигән. Һәм букмекерская контора Алла берса.
Ышанмасаңыз, сабаға келіп қарағыз. Ярый, егетлер, әйдәгез, бір әзірләй миниатюрны күрсәтеп кетейін. Күз алдығызға кетіріңіз, бір танылған блогер, екінші танылған блогер қонаққа келген. Һәм бірінші сұрау. Күпме ақша сіз аласыз? Татар халқында сөзіне «Әссәләму алейкум» деп башлайлар әвешті. Хайырлы кеш, мөхтәрәм ватандашлар, дорогие татарстанцы, россияне, сәлам, Юра, будет дуть будет Юра. Сұрауыңна ишеттім, менімше мұндай сұрау не пойдет. Қаялы, міне сеңа сұраулар. Матур итеп утыр. Уқа давай. Татар тілі турында. Менә бит, һәйбәт сұрау. Молодец, күренеп тора. Әзерләнеп килгәнсең. Нәрсә әйтәсең инде монда? Татар теле ул бик үзенчәлекле тел. Менә любой сүзгә дәү дип кушасың икән, ул автоматически иске сүзгә әйләнә. Мәсәлән, дәү әни, дәү әти, дәү нексия. Нәрсә көләсең? Кайда яңа нексия күргәнең бар? Машина дигәндә, менә инде мин 2 атна яңа икәндәйдә йөрим. Әле бер дә үзене шикләндермәде. Нәрсә сөйлисең син? Реклама. Мен аның өчен акча түлиләр. Менә инде 2 атна Танека бензины белән йөрим. Менә дигән шәп бензин. О, сездә дә реклама бармы ни? Юк, просто туганнарга сәлам җибәрдем. Һәрбер кунактан сорый торган сорау. Путин каршында булсагыз, нәрсә әйтер идегез? Владимир Владимирович, тәмле булган, конечно. Но, әйдәгез, икенче юлы бәлешне үзем пешерәм. Һәм ахырдан инде традиция буенча кунак безгә бер бүләк калдыра. Сез безгә нәрсә әзерләдегез? Миннән сиңа юры бүләк. Татнефтә инженерная должность. Эшләрсең шунда, аты утырасың. Кемнән күпме акча эшләгәнен сорау. Эшлә давай. Пайдасын каша. Ярый, дуслар, күптән түгел Рәсәй көне үтте. Салют карадыгызмы? Кем карамады? Хәзер күрсәтәм. Мен тәккәгән телефонга төшердемме? Әнә. Кара. Рамир, син ишисең? Зур экран бар бит. Точно, игътибар экранга. Ярай, давам итик. Дуслар, безне кичкенә чакта ук Сабада патриот булырга өйрәтәләр. Хәзер избаклыйбыз. Салам, малай. Исемең ничек? Раис. Молодец. Татарстан башкаласы? Байлар сабасы. Казан. Саба районында. Саба, байлар саба. Йо, гимн җырларга кирәк түгел, яме? Малай. Мин малай түгел, мин сабый. Так, хәзер катлаулырак сорау. Жюриләрдән кем сабаныкы? Нәрсә булды? Жюрида сабаныкылар юк, мескеннәр.
Нешегенде yok? Данияр Сабиров. Сабаныкы? Yok, onun xatını. Сабаныкы? Yok, onun туған апасының ері. Сабаныкы? Саба, байлар, саба. Әйдә бірге. Сіздің қоршыға саба егітлер еді. Бек зор, рахмат. Soba yigitleri. Tek. Nerse koyasız, nerse kursetesiz. Küle, borusu da küle. Qarağız әлі, мұндайны көрген yok менің әліге. Бірінші екі команда максимал баллар oldu. Оңлатығыз әлі зинқар үшін, нәрсе болдысың бұл? Бик яхшы әзірленіп келгенлер. Саба, байлар, сабасы. Рәхмәт, Булат. Все болысы да құртқа, собалар бітті. Жігітлер молодцы деп әйтәсім келе, чөнки әлі өзім юморист боларақ, қой бір була бит менә шаярту башлана, мен инде теге азагын пробивать итәсең. Укыйсың, менә шулай булыр дип уйлыйсың, но шулай булмый. Шуннан да каян һәрберегез шундый патриот икәнегез, костюмнарыгыздан сизелә, һәрберегез лесхоз начальнигы кебек кыяфәтегездә, галстукларыгызда. Рәхмәт, Данир. Все булдымы? Әйдәгез алкышлап, озатабыз собаларны. Зур рәхмәт, егетләр. Келесі команда Яршаллыдан келді. Әйдәгез аларны каршы алык. Замбак! Руслан, безнең рәхмәтләребез сиңа һәм бездән сиңа бәләгә генә бүләк. Бу Руслан Арслан. Ул синең кебек костюмда тик кырынган гына. Күрәсеңме? Ничек матур. ДК Саидгалиева. Вот Саидгалиев молодец. Нинди ДК түзеген. Точно Саидгалиев түзегәнме? Но ул да әйтәләр бит. Халидә сыйыры. Димәк сыйыр Халидәнеке. ДК да Саидгалиевныкы. Абырыш, болгарский. Шуңа күрә мин аны ашамыйм. Миңа кешенеке кирәкми. Зәлинә, сиңа ни булды? Мин Зәлинә түгел. Мин Данил, аның абыйсы. Бүген безнең көтү чираты килгән. Шуңа күрә ул көтүдә. Син? Мин Данил, мин аның урында. Ул? Ул Зәлинә, ул көтүдә. Сандугачлар? Капкада. Канатлары? Тактада. Бәгыркәем, мин онытмам, син оныткан чакта да. Альфред Якшамбетов. Нәтиҗәдә ДК Саидгалиевныкы, сыйыр Халидәнеке, Борыш болгарский, Зәлинә көтүдә, Данил монда, сандугачлар капкада, канатлары тактада, ә без замба-замба башлыйбыз! Зоопарк директоры кабинеты каршында. Татьяна Лемуровна, исәнмесез? Гибон Борис жүзендәме? Юк, Румия Вамбатовна. Какадо Аркадий ширләп киткән, ул аның янына китте. Сез беләсезме? Безнең охранник Айрат Илдусыч тагын эшкә чыкмады. Вот Айрат Илдусыч. Хайван. Күз алдына китерегез. Child free әби. Тагы бу бер гектарны кемгә утаргасың? Тагын үземә инде, тагын үземә. Yes! Зато үземә яшим. Давай.
Бекетті қонақта. Эх, қызылар, кетем мен ерақларға. Нәрсе мен сізге алып қайтым. Сиңа нәрсе керек, шеби қызым. Меңа әти, iPhone 14 Pro. Қайбат бет ол, менің ақша жетмей. Ағайса әти алып қайт меңа автомат, Калашников. Қаян мен аны алайым әгір жеді. Ондай жау ирақ түгіл, шуннан кіріп ал. Автоматы болса, iPhone'ың өзім табармын. Сиңа нәрсе керек, ортаншы қызым. Меңа әти алып қайт. Тоқталі, сен бит қызым болған ие. Біздің команда кішілер жетмей. Меңа әти алып қайт, шәрәп. Ненде шәрәп тағын? No, шәрәп. And sleep with me, come on, I don't you sleep with me, шәрәп. And sleep with me, come on, and sleep with me, шәрәп. And sleep with me, come on, I don't you sleep with me, шәрәп. Шәрәп, қызлар! Все. Сиңа нәрсе керек, құлға қызым? Меңа алып қайт, Винарис илигетні. 2 камаз пешен келерге тиеш, сәндірәге сыйдыра алмайбыз, істен таптырыр. Ярар қызлар, Құдай ерден берсін инде сізге. Әллә нәрсе эшләдегез бу сәләт лагерінде? Айдаман! Давай. Күз алдығызға кетірігіз, ауылда бабайның матайын ұнықлары ұрларға маташалар. Әйтәгіз, бабай ғана ештімесін. Тынышланығыз әлі. Кел қора. Оғладым. Кранчығын ош. Стоп, сигнал. Дибіне. Нормально. Әйттім бетмен сені. Кетігі соннан. Үттіп қабызабыз. Әйді. Тық. Тық. Тық енді. Кім енді бірге тыға, екіншіге керек ие. Бабай, кетті. Бабай, Румия білен Данил матайыңны ұрладылар. Мен білем қай кеттілер. Вот хайвандар, Давай. Ақырда ақылы фикір. Бүгін біздің ойын. Ойын ол Айдаш Аярд. Айдаш Аярдың алып барушысы Руслан Харисов. Руслан Харисов ол сақаллы. Тек оңа сақалсыз әйбәтрәк. Әйбәтрәк инглиз тілінде бітті. Bu il benim vatanım, benim Tataristanım. Eşen halk milletim, kütere Tatardanım. Замба, менә шундый үзенчәлекле юмор, үзенчәлекле сезон буенда, сезон дәверендә булган тамашачы, булган жюри әгъзалары әлбәттә ул юмор белән таныш. Беренче тапкыр күргән кешеләр, мин күрәм аларның күзләрен, алар әлегә шаккатканнар. Минемчә, Илгәрәй күрде аларны, көлә Илгәрәй, көлә Рамил Агдиев, елмая Булат Байрамов, елмая Венера Хатовна һәм елмая Данир Сабиров. Булды. Ни өчен көлә торганын куйдым, чөнки яратам, теге тормыштан алынган оригиналь
әйберләр дип әйтик, молодцы. Шуннан да менә бу матай булмаган булса, бәлки мин дә елмая торган гына куйган булыр идем. Булай, әфәрин, узган теге чыгышларга караганда бу юлы подтянулись дип әйтик. Әфәрин, молодцы. Рәхмәт Илгәрәй. Димәк, синең дә матай иткәнең бар. Этеп кабызганың бар. Нинди матай иде синең? Минский. Минский? Әйе, Минский. Соң бит, в принципе, пеналкадан кабынмый, гөлетәләр. Аннары Ижны. Карпаттан башлаган ид, Карпат, Минский, аннары Иж. Бик реалистичны кабыздыгыз. Нәкъ шулай. Әле ничек хәзерге яшьләр ул турыда беләләр. Кайдан караганнардыр. Шулай ук авылдадыр инде. Шулай ук авылдадыр. Әле ярый матай булды. Рәхмәт, Булат, Данир. Беренчедән минем сорыйсым килгәне ни өчен замба дип атала? Замба ул замана балалары. Замана балалары сизелә, чөнки бераз киртә дә бар татар телендә сөйләшкәндә, русча җиңелрәк бирелә бугай сезгә. Шулай бит? Ансы бармы? Да, диген. Тик шунсы сөендерә барыбер менә тырышалар туган телләрендә сөйләшергә. Монда инде сезне гаепләмим, киресенчә менә шушы юнәлештә барсагыз сөенәчәкмен генә, чөнки шушы әйдә шаяртың җитәкчесе нинди командаларда шундыйрак инде. Әле Рамил үзе өйрәнеп кенә килә бит әле Аллага шөкер. Аның алып барышысы да шундый. Син дә әле хәзер нык шомаргансың. Рәхмәт. Кызлар, җегетләр, бераз юмор инде ул шундый, ничек дип әйтим, туеп булмый торган әйбер. Ул тутып булмый торган. Ул яисә кызык түгел. Сезнең үзенчәлекле юмор монда инглиз юморында кертергә тырыштыгыз. Тик сезгә киңәшем, сизгәнсездер, барыбер безнең халыкка, безнең мөхиткә ул инде тормышчан юмор бара. Менә иң беренче көлүем булды мин сезне караганда, ул Винарис Ильигетнең печән таптаганын ишеткәч. Менә шуннан соң гына кирип китеп, аннан соң инде мин уртак көлүне күтәрдем. Шуңа күрә тора-бара ул инде опыт әкренләп килә. Кайышлануыгызны телим мин сезгә. Һәм шушы юнәлештә дәвам итегез. Рәхмәт, Данир. Мин дә истәп әйтәсем килә. Актерлык сәләтен арттырырга тырышыгыз. Чөнки менә сүзне әгәр дә уйната белсәгез, ул безгә ныграк та әсир итер иде. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Рәхмәт, Венера апа. Рәхмәт, Замба, Яршалы. Biz devam etemiz, kilesi komanda Yarşal'dan yirak gitmegen, ул Тукай районунан килген Биклән авылы җирлегеннән. Каршы алыгыз Биклән бурычлары такымы сезнең өчен. Рәхмәтләребезне у Рамус компаниясының генераль директоры Мустафин Рафис Минивалиевич улына, Биклән авылы җирлеге башлыгы Сахбиев Мансур Шакирзян улына һәм әлбәттә безнең әтиәниләребезгә һәм җанатарларыбызга бик зур рәхмәт. Сезгә дә зур рәхмәт, егетләр. Әйдәгез, уңышлар! Білесізме қойда, Яршалы білән Түбән Каманың орасында, менә нәк уртасында урнашқан. Біз, миротворецлар, ООН солдатлары шекелле. Элек-электен 80-90 елларда біздің жерге келіп Яршалылар һәм Түбән Камалар сугыша торган булганнар. Кім жинәйді? Алар? Кімнәр соң алар? Алар инде. Кімнәр? Түбән Камалар һәм Яршалылар, алар күп бит. Біз әз киләләр дә кыйныйлар ебезне. Менә Биклән сүзе ул ике чит ил теленнән ясалган. Бик инглиз теленнән,
зур дигәнне аңлата. Лән Қытай теленнән кайфанем дигәнне аңлата. Да ладно. Ни гугли? Карагыз инде матур кызлар. Ни мути? Безнең алмастан йоклап киткәнмени? Ни буди? Артур, синең чәчләрең шундый матур. Бигуди. Безнең командада бит әле тагын бер катнашучы бар. Ул безнең Ислам, тавыш операторы. Ислам да сезгә бер миниатюр әзерләп килде. Игътибар экранга. Снимай. Күз алдыгызга китерегез зияратта булган хәл. Сәламәт бул. Нәрсә, егетләр? Зурлап кайфанямы? Китте! Başımda kelle püş, ayağımda şabata. Başımda kelle püş. Күз алдыгызга китерегез, Фирдус Тимаев гримеркасында концерт алдыннан әзерләнә. Так, хәзер чыгып, әйдә сайра сандугачны җырлыйм, аннары ялгыз торнаны, бәлки бүтән төрлерәк ничек җырлар. Шыкта кышкыр. Шыкта кышкыр. Әнә теге шәрә хатын турында анекдотны сөйлә. Туктап тор әле, шайтан. Туктап тор. Гел сине генә тыңларга димәгән бит. Фәрештәне дә тыңлыйм. Фәрештә, син нәрсә әйтерсең? Нәрсә әйтим инде? Шыкта кышкыр. Теге шәрә хатын турында анекдотны сөйлә. Точно разрыв точно. Нишанларсыз мондамы? Başımda kelle püş, ayağımda şabata. Başımda kelle püş, ayağımda şabata. Şabata giyген егет. Күз алдыгызга китерегез, шахмат гомере һәм нәрсә турында алар уйлыйлар. Беренче хатны патша бикә башкара. Миңа тимәгез, мин үзем барам. Фу, монда пычрак. Кит моннан, пешка. Икенче хатны ат башкара. Ат Г хәрефе белән йөри бит. Әмин, о хәрефе белән шит кими орлик. Исәнмесез Азат Азаматович, нәрсә? Шахмат дәресләре әйбәт үтәме? Әйбәт, нушын шахмат алып бирсә җайлырак булыр иде. Аңлай инде. Районда акча юк, бетте. Başımda kelle püş, ayağımda şabata. Başımda kelle püş, ayağımda şabata. Сабан туйда булган хәл. Җегетләр, сәлам бирдек. Артурчик. Сәлам Алмаз. Сәлам Айзат, әйдә, ике куллап. Никита. Общий. Яра, давайте, җегетләр, әйбәт кенә ял итегез. Тукта. Сөннәтче бабай. Сабан юга чыккан. Başımda kelle püş, ayağımda şabata. Başımda kelle püş, ayağımda şabata. Şabata giygen егетне әйле. Татар ашларының дискотекасы. Мин бәлеш, мин бәлеш. Бу ыш пышмак, бу ыш пышмак. Амынсы шәк. Амынсы шәк. Шәк. Астагфирулла. Бу кем иде? Катык, мулла янына китте. Кара. Эй, харап булды. Китте тәгәрәмтеге виноград сыталар бит инде үзене, мискенкәй. Карагыз әле нинди чика. Бәлеш. Шулпанга бит инде. Кем иде ул? Муравейник.
Китем! Юк, шек, қоя кетесің, неге кетесің? Қазны алып шығалар, үстелде орын жетмей. Ярар, күштен ашпақ кетінді ұшырашықпыз. Başında kelle düş, ayağında şabata. Başında kelle düş, ayağında şabata. Şabata giyen yigitni Шығышыбызны Биклән ауылы Сабантойының абсолют батыры сөзлері білән тәмамлысы келе. Бізге әлләненде бүләклер, дипломлар керек түгіл. Бір холодильник берсәгіз шыл жейді. Бек зор рахмет! Биклән бұрышлары! Тукай районы Биклән ауыл жерлігі Йылмая Донир башта Йылмая, резко күле башлады. Барлық жюри ағзалары да күле. Демек, максималь баллар. Мен сәхне артында отырдым, мұнда сезіле шундай күтәренкі кәйіф, борысы да олқышты. Молодцы деп қышқыра баштадылар. Болат, аны сен башладың мы? Афарина, я, әлбәтте. Бек энергично, бек динамично, бек қызық болды. Бек артистично, міне, аңлайсың ба? Міне шундай боларға тиіш визитка. Оригинальный. Орликкада келді, бүтін юморларды ойнаған. Сүннәтші бабайнығына Данирға аңлатырға туры келді. Неге келгенін Сүннәтші бабайның. Жігітлер, нәрсе айтам, өзіншәліклі специфик юмор, ең мұхимі қызық. Қызық, мына бұл үстелдегі күштәнәшлердің тұрмышында бире алуығыз нешек, шыннан да тұрмышта да шулай бетені. Хәм, әр бір, мына шундай әйбір бар, ол изюминка нешек бұлай татарша? Изюминка? Йоқ, сүйкімлі сүйек бұла. Әр бірігіздің шундай, мына әр бірігіздің елмайуғызда қатты сүйкімлі сүйегіңіз бар. Ең тіп герой деп әйтегенде, вожатый мына бұл қойы сары пиджактан. Вообще алып барасың, бүтіннейді молодец тартасың. Ол актерлық ұсталығы біле шығырландың әлі? Yok mu? Ну мына берілген. Yanımдағы көштіндегі малай бұталса да қызық. Юғалар, Тоже міне бұлай басып тұралар. Директор янындасымын. Да, жоға көре. Йо, барағызда, молодцы. Мен рәхәтләніп күлдім. Зур рәхмәт сізге. Рәхмәт, Данир. Дәлі шулпасы вообще мощный. Рәхмәт жюри ағзаларына. Биклән бұрышлары. Біз дәвам етеміз. Бірінші бәйгі біздің тәмамлаушысы. Сәхнәдә Қазан Федераль университеті филология һәм мәдәният ара бағаланышлар институтынан татар факультетінің Дилеус улы тақымы қаршы алыңыз. Мен өзімнің рәхмәтімні филология һәм мәдәният ара бағаланышлар институты директорына, миңа булышкан барлык дусларыма, танышларыма, туганнарыма җиткерәм. Уңышлар сиңа, Дилеус улы. Рәхмәт. Give me a parachute. Барыгызга да сәлем. Минем исемем Дилияр һәм мин Татвактан. Мин шаяртта бер үзем чыгыш ясыйм. Дөресен дә әйткәндә, без берничә булсак лучше җыелышып футбол уйнар идек. Әйе, минем конкурентлар да бар. Менә. Бу минем сеңлем. Әйе, аның уеннарын әни ешрак карый. Хей, яңалыклардан башлыйм. Акбарс хоккей командасына яңа уенчы Дамир Жафаров күчкән. Ул үзенең татар булуы өчен 80 миллион сум акча сораган. Миңа калса, ул татар түгел. Ул шүпрәле мишәре.
Тағын бір яңалық, Данир Сабировның башы кеткен. Данир Сабиров қанат тарта, міне! Ул артистларның шыннапта проблемалары бар. Мәсәлән, Раяз Фасихов үшуін ташлаған. Сағындыра башлады. Фирдус Тамаев птицефабрикаға кіріге тілей. Мен бет ялғыздырна. Минем үшін шын кумир ул Салават һәм мин аның фанат. Менә! Мында ул футбольный клуб Рубин. Менә! Мында ул КамАЗ футболкасыннан тағын. Мында ул Акбарс үшін жаната. Миңа қалсам, мен финалға жетсем, ул менә мындай футболка киешек. Әби шалтырата. Әбием, сәлем. Сәлем, әбием, сәлем. Сәлем, улым. Әби, что-то вообще не вот шалтыратты. Шулай мыны. Минем сиңа ақша саласым келген иде. Югенде әбием, шаярам, біз бит шаяртта. Шаяртта. Көрсетелі кімнер бар анда? Міне әби, мында, міне, Булат Байрамов. Булат. Міне прям красавчик инде. Әби, міне тағым бар, Рамил Агдеев. Камераңны сүртіп алалы. Аха. Жоқ, ол өзі шулай екен. Жаңадан Булатны көрсетелі. Булатны жаңадан көрсет. Булат. Прямо жених. Мен сиңа неге шалтыратам? Тиктоклар түсірдім міне, қора. Опилки, стропилки, о да, это плохо, раскатай губу, закатай обратно. Әби, ник тиктоклар шулай ес? Міне ойынны жеңсен, тағы пішіріп берермін. Миңа финалға өтір үшін мен Татарстан Республикасы рәйісі Рүстем Нұрғалиұлы Минихановны шақырдым. Қаршы алыңыз! Muhterem vatandaşlar, Рәйсі могли погромче поаплодировать. Значит, мен ник шықтым. Маңа қатлы собалар мені пародировать еткенлер еді. Міне неге оларға пародиз? Алар мені өзімне де шақыра алалар еді. Мен своих поддержал бы. Ярай, нәрсе айтасым келген еді. Міне қазір Tinder кете бізден. Біз анардан қорқмайбыз. Чүнки бізде бар оулағый, анда болдақ солып кіресің. Біз приложениені оулағый деп атарбыз. Міне жюрилер отыра, Булат Байрамов, мен сенің шығышларыңны телевизордан қарайым. Молодец, шол вақытта да исен ашып аласың. Ярай, менің нәрсе айтасым келген еді. Бюзу рахмет, уважаемый біздің Дербышки поселодының жетекшісі, за качество дорог. С вертолета они идеальные. Міне, значит, мында Дербышкиға келдім. Менің бұрыныма отырды көбелек. Мен анырға айтам, әйдәлі көбелек. Сөйлешік біргәлеп. Ол алды да ұшып кетті. У меня вопрос. Почему с Дербышки по-татарски не понимают? Алло. Давай, повиси пока что. Ярар, мен кеттім. Ұнық скаладромнан шалтырата. Рахмат. Сіздің алдығызда Татфак жиылма командасы еді.
Біз аграрныйда болмасақ та, рус тілін бір дәрежеде білеміз. Рахмат. Бүгін сен менікі, бүгін мені ярат. Alkışlar Dilüsula. Birer. Күләләр әлеге дүрт жюри ағзасы күле. Ул да булса Рамил Агдиев, Илгәрәй, Венер Ганиева, Булат Байрамов һәм Йылмая Данир Сабиров. Данир, син Айваз урынында утырасың беренчедән. Айваз ярата иң кырыйдан утырырга, и беләсеңме, иң ахырда шундый төрле күлми торган смайларны күтәрергә. Юк, мин үз фикеремне әйтәм, беренчедән бик авыр жанр ул үзең генә булганда. Пародия өлеше бик кирде Минниханов булган. Ну, барыбер да нитеге шаркылтап көлергә миңа нидер күлмәдем түгел. Ну, нидер җитмәде булды бераз. Менә шул нидер җитмәде булганы өчен мин елмайдым гына. Булай талантлы җегет, алкышлар, молодец, бар нәрсә өстендә эшләргә. Bütünümüz de yılmaysak jengilgine barısıda. Рәхмәт, Данир. Миннән рәхмәт сиңа. Белмим, Дилияр рәхмәт әйтер микән, юк микән? Ансын әйтә алмыйм. Булат. Бу сиңа мотиватор булды инде, мотивация. Миңа калса, мин күз алдына китерә алмыйм, бер үзең шайтып, бер команданы уйнауны бик авыр жанр дип саныйм. Сезон буе. Сезон буе бит әле. Афәрин. Тырыш, тырмаш. Білесіңіз, сенің мотивация бар. Данир мына мындайны қойғанша тырышырға керек бәйе. Молодец. Афәрин, бик яхшы. Рәхмәт, Булат. Рәхмәт жюри әгъзаларына. Рәхмәт, Дилүс улы. Дилияр. Бізде қалдырығыз исемен. Шуның белән беренче бәйге тәмам, сәламләү бәйгесе тәмам. Һәм мин барлык такымнарны сәхнәгә чакырам. Каршы алыгыз. Хәзер инде без икенче бәйгегә күчәбез. Мин аның турында тиз генә әйтеп үттем. Иң баштан тәмәррез бәйгесе, ягъни импровизация. Беләсезме, без инде әйдә шаяртта яңа формалар эзлибез, яңа бәйгеләр эзлибез, татарча юморны эзлибез инде әлбәттә, име? Шуңа күрә шундый кызыклы бәйге башка килде безгә. Жюри әгъзалары утыра, шок кыналар сәхнәгә чыгалар, командалар белән катнашалар. Менә хәзер һәрбер жюри әгъзасы үзен чип-чиста юморист, КВНщик булып тоячак. Чөнки һәрбер жюри әгъзасын без сәхнәгә чакырып, командалар белән юмор күрсәтергә чакырабыз. Кемнән башлыйбыз? Әйдәгез, башлыйбыз Рамил Агдиевтан. Рамил Агдиев, Рамил, әйдә. Син үрнәк булырсың. Хәзер сезгә тамашачы, сезгә телевизор караучылар һәм инде әлбәттә калган жюри әгъзаларына күрсәтеп китәбез. Ничегрәк үтәчәк безнең тәмәррез. Рәхим итегез. Рамил, монда шарлар. Анда 1-дән 5-кә кадәр соннар язылып куелган. Ал бер шарны, карама. Ну, карамадым, әйдә, күрсәт, тегендә камерага күрсәт. Нинди? Кайсы камерага? Білмеймін. Қойсына тілейсің шында көрсен? Дүрт. Демек, сәлемләу бәйгесінде 4-нче болып сәхнәгә шықтылар Биклән бұрышлары командасы, рәхим итегез Биклән бұрышлары командасы. Демек, хәзер сезнең каршыгызда чип-чиста импровизация. Яңа команда. Яңа команда, ие. Яңа команда Рамил Агдиев һәм Биклән бұрышлары. Киттек! Һәм без башлыйбыз! Беренче миниатюра. Ике авыл кешесе беренче тапкыр Казан метросында. О, каралы поездмы ул? Юк инде, атлар бит бу. Давам итәбез. Күз алдыгызга китерегез. Булат Байрамов белән Ләйсән Гимаева диңгезгә барып кайттылар, ләкин клип төшерергә онытканнар. Яшьлегем шишмәләре. Нәрсә эшләргә безгә, нәрсә? Ну, Булат. Белмим. Бер елмайча сылукай, бер елмай, синең серле елмай.
КВНщиклар ярым финалдан соң глава янына керәләр. Исәнмесез, Фаил Мизбахович? Bir yılmayşı sığılmay, bir yılmay, senin sirli yılmayın, jangamay. Ике бәрән Корбан бәйрәм турында сөйләшәләр. Әйдә. Так. Қаралы, біздің сарайда тағын бәрәнләр юк штелі? Юк, әйдә, былтыргы шиман. Насуефа, суефа. Bir yılmayşı sığılmay, bir yılmay. Һәм чыгыш ахырында әйтәсе килә. Uzun sözünün kıskası. Tamam. Рәхмәт, Рамил Әктиев һәм Биклән бурычлары. Рәхмәт, бик зур. Рамил, микрофонны миңа калдырасыңмы? Әйдә, миңа калдыр. Так, минемчә аңлатырга кирәк тагын да, катлаулырак. Карагыз әле. Рамилдә бар миниатюралар язылган, диме? Язылган. Үзе уйлап чыгарды ул аларны, подачаларны да. Командалар аның турында белмиләр. Димәк, Рамил әйтә, китә, аларга импровизация итәргә кирәк, диме? Импровизировать итәргә кирәк. Мгновенно. Бик шәп сүз, мгновенно татар сүзе. Бер мизгелдә. Шундук. Как фундукка ошаган, диме? Сразу. Алайса, сразу чакырабыз сәхнәгә Булат Бәйрәмовны. Булат. Алкышлар Булатка. Булат. Алар кайыклы җегетләр. Шулай ук, әйдә, Сайла, нинди команда белән хәзер син чыгыш ясаячаксың? Нәрсә анда? Миңа күрсәт. 5, димәк 5нче команда Дилюс. Улы. Дилияр, дөрес. Дилияр? Ну, аның исеме Дилияр, а ул Дилюс улы. Әйе. Каршылыгыз Булат Бәйрәмов һәм Дилюс улы. Син кем улы? Рөстәм улы. Рөстәм улы һәм Дилюс улы. Син күрсәттең инде. Минем әтине бүген. Ул сезнең әтиегезме? Әйе. Ладно, әйдәгез башлыйбыз тогда. Әйдә. Ике. Туктам, монда бит 2 кешелек миниатюра бар. Ул нишләр икән? Аңламый, әйдәгез яңадан Аңладым, барысы да яхшы. Җыкламаган бүген, Туктагыз, сезнең командада разлад егетләр. Ул бер үзе чыгыш ясарга ияләнгән. Син Рамил сыман миниатюрны әйт тә. Әйтем, 2 татарны Япониядә. Туктале. Съемка бара бит. Булат кара. Шулаймы? Без бит тәмле көрәштә түгел, монда все серьезно, әйдә, брат, давай. Булат Бәйрәмов һәм Дилюс улы. Башладым. 2 татарны Япониядә сумо көрәшенә алмыйлар. Гафу итегез, Булат Бәйрәмовны алмаштырып булмыймы? Молодец, татарчанчык була. Молодец. Илгәрәйне Тинчурин театрында, Илгәрәй. Кирәк иде монда. Нигәндә дисез? Ялгыш язгансыз. Илгәрәй Тинчурин театрында режиссер белән талаша. Нишләп Илгәрәй спектакле урына алар Идегәй спектаклен куйганнар? Но былай халык күбрәк җыелыр иде инде. Бәясен төшермәyin дияме билгесен дөресрәгә. Бәясен төшерде. Так. 4 көн кайтмаган сыер кайтып керә. Барыгызга да исәнмесез? Мин сыер. Мин 4 тапкыр өйдә булмадым. Менә шундай мин, кабахат. Әйдәгез, Корбан бәйрәмен үткәрик. Суйсаң суй, суймасаң суйма. Дип әйтер иде сыер. Так. 2 КВНщик тәмле көрәштә доширак ясап маташалар. Әйдә, жюрига Данир Сабировны чакырыйк әле. Импровизация ауыр нәрсә ул. Рамил Агдеев таяну нуктасы тапшыруында 15 минут җәмәгать сүзен исенә төшерә.
Так, планшет түгел инде. Инстаграм түгел. Так, ладно. Давайте не турында айтам ха. Татарча стендап турында сөйлей башлайық. Біттіме мәзәклер? Бітті. Ярар, рахмат. Зұрыз. Соңынан анда айтасы сөз бар еді. Yok bey. Рәхмәт! Әйдә әйтек инде Булат. Әйдә әйтек. Или кирәкмиме? Бәлкім кирәкмейдер. Sizin aldığınızda Bulat bilen Diliyar idi. Bik sәләтле кеше bu. Рәхмәт. Миңа кеше кирәкмей точно командаға. Мен бір өзім дә булдым. Рәхмәт. Зурлады. Рәхмәт Булат. Рәхмәт Булат, рәхмәт Дилияр. Девам итәбез. Киләсе жюри әгъзасы кем безнең? Илгәрәй! Үш. Димәк, Замба. Замба такымы. Илгәрәй һәм Замба! Киттік. Шәһәрдән қайтқан егет бірінші тапқыр мунча кірә. Қотырақ болды бұл. Әйе. Данир Сабиров ничек салаватқа пародияны ясарға ұнытты. Бәлки біздің дуэт. Әйе. Шибіннәр өй ишіге ашылуын күтіп отыралар екен. Қошан ашалар мекен? Білмейм. Дирбышки падишахы Дирбышкinin Qozan ішінде бұлғанын білді. Нормально yaşayız ekan biz bunda, Qozonda. Илгәрәйнең ике фанаткасы Илгәрәйгә шалтыраттылар. Алло? Алло. Ничек сезнең кәефегез? Әйдә шартка киләсезме? Әйе, безнең билетлар да бар. 200 сум. Әйе. Вот без Замба. Матур кызлар. Кышлар. Илгәрәй һәм Замба булдылар. Алкыштан биреп алыңыздар әйдәгез. Ничек кызык чыга бу. Венера апа, Венера Ганиева, каршы алыгыз. Венера апа, сайлагыз команданы. Әлбәттә инде ике команда калды. Барысы да Венера апага эләгәсе килә. Икенче команда, димәк, Соба егетләре. Каршы алыгыз сәхнәдә Венера Ганиева һәм Соба егетләре. Венера Ганиева Аршада салют қарай. Ауыл участковый бірінші тапқыр взятка алған. Может, алышсыз? Мен андай кәшә түгел. Давай. Сақсық татмақта. Sizga süt meyli saksık mı?
белән бабай дота уйныйлар. Рашби, калаш, от, флешка. Портайдың бәді. Булды. Психотерапевт пробкада. Өзім тыныштансам, бір кіші тыныштандыра білмей. Енді сауқырасың, бармайын. Болды, аңладым рахмет. Давай. Шығыш ақырында ненде әйтір сөзіңіз бар. Оқырдан нәрсе айтасыз келе, Венера апа, номеріңізді беріңіз әлі, пожалуйста. Рахмет, хотыңыз Бербанкқа жіберермін. Сіздің қаршыда собалар һәм Венера апайды бек зор рахмет. Рахмет, Венера апа. Рахмет, собалар. Һәм безнең Данир гына калды. Данир Сабиров. Әйдә, Данир. Нишенче? Надо же деген бұл. Әллә беренче команда. Тукай районы җыелма командасы. Сәхнәдә Данир Сабиров һәм Тукай җыелма такымы. Поехали. Әлі мен оқымадым да бит. Жоқ, җилләдә торабыз. Данир, айда қаушама. Оқим ма? Оқа. Данирның иң нашар пародиясы. Қарап кеттігіз ямағана. Жайлы болды, кетіп тұрасына болмады. Башқа вақыт кетішлі ме? Өзіңе қара. Бірге ойнасақ та бұлай. Сугіне тұрған тішсіз әбей стоматологта. Лучше мен кетем, жігітлер, сіз потому что күресіз. Фирдус Самаев күтуде. Так. Ақырма, Мишка. Сен ақышқырмен бет, мен күтуші ақышқыра. Бомж сандуғашыны тұтты. О, ошарға. Костюмик. Мәлі. Мен мұны қибатқа сата аламыз. Мен просто краскасы үйғыр деп қорқан. Шарапжан қошлар коррекциясында. Так, Рамил. Исәнмісіз? Мына қарағыз. Мен Шарапжан, көресің, мазды. Ғафу етігіз, сізді білмейм бет. Мына сіздің кибетке келген... Мына Данир Сабировны пародияла, ол шырақ енді сізге қарай. Сіздің алдыңызда Данир Сабиров, Хамми. Рахмет, жігітлер. Рахмет, Данир, рахмет командаларға. Міне шундай яңа біріншіден неме, шундай ауыр бәйгі командаларға тез арада импровизацияларға, миниатюралар тудырырға керек. Әмеді ләкин қазір аны бәйелерге керек. Міне бұл бәйгіні командалармында сіздің көзігізге қарайлар. Біз енді әйдәгіз бәйелейбіз. Бірінші болып сәхнәдә Ғафу етігіз, өзің бұлған түркімді де бәйелейме жюри ақсасы? Әлбәтті. Нешік бәйелейсің, ұшадымы, ұшамадымы, мәзәкләрін ешіттің бейт. Так, бірінші болып сәхнәге шықты Рамил Агдеев һәм Биклән. Күлі Рамил, күлі Илгерей, күлі Венера Қатырны. İkilene Bulat Bayramov
Yılmaya, Данир һәм Yılmaya Булат. Рәхмәт. Аннары чыгыш ясадылар Булат Байрамов һәм Дилүс улы, Рөстәм улы һәм Дилүс улы. Әйдәгез. Көләләр безнең Рамил, Илгәрәй, Венера Хатовна, Булат һәм Көлә Данир. Так, üçüncü булып сәхнәгә чыкты безнең Илгәрәй һәм Замба такымы. Так, Илгәрәй һәм Замба. Yılmaya Булат, Көлә Рамил, Yılmaya Илгәрәй. Моңсулана Данир һәм Көлә Венера Хатовна. Менә шундый разнобой. Моңсулана Данир, Yılmaялар Илгәрәй һәм Булат. Көлә Рамил һәм Көлә Венера Хатовна. Так, дәвам итәбез. Дүртенче булып сәхнәгә чыкты Венера Ганиева һәм Саба егетләре. Так, Көлә Рамил, Көлә Венера Хатовна, Көлә Булат, Көлә Илгәрәй, Yılmaya Данир. Рәхмәт, Данир. Һәм соңгы булып сәхнәгә чыкты Данир Сабиров һәм Тукай җыелма командасы. Менә булай. Туктагыз, әйдәгез игълан итим. Көлә Рамил, Көлә Илгәрәй, Көлә Венера Ганиева, Булат Байрамов һәм Yılmaya Данир Сабиров. Берничә сүз әйтсәгез, гомумән тәмәрәс турында. Үземнең Yılmayым турында әйтәм, мин анда булдым, но миңа үземә дә кызык булмады, аның кадәр дип әйтүем инде. Һәм тиешлесен әйтәм, мин биредә барыбер менә үзе генә булган җегетне чыгарасым килде, чыннан да, чөнки аның иң кызыклы чыгышы булды, бөтенесен белән чагыштырганда. Мин үземчә объектив чагыштырырга тырышам. Yo, теге вакыт өчен арттырды буга Yılmaya. Шулайдыр, Теге беренче. Сиңа ничек? Миңа авырмы, кызыкмы сәхнәдә тору? Әгәр дә мин дә алар урында булсам, бик авыр тоелыр иде. Импровизация иң авырсын ул миңа калса. Афәрин, молодцы, Замба үсәргә кирәк. Яма Замба, Замба, Замба. Менә шулай. Рәхмәт. Мин үзем, шуны әйтәм, үземә дә әле теге кирип китәлмим әле. Әле дә карыйм теге, но Вот сөйләп тә карыйсың син бүген, Гафу итегез. Микрофонны ал әле, бир әле берәр кешегә. Берсенә дә импровизация бик катлаулы сынау булды. Аларга бит берсенә дә тематика мәгълүм булмады. Шуны әйтергә кирәк, югалып калмадылар берсенә. Дөрес әйтте Данир, бигрәк тә Дилүс улы. Бик шундый тапкырлы җигет булып чыкты. Калган командаларда молодцы, афәрин барыгызга да. Рәхмәт, Венера апам, Илгәрәй. Чыннан да, менә мин үзем дә мәсәлән әле әзерләнеп тә каушап каласың, шулай бит. Мин үзем әзерләнмичә чыктым, куркып тордым сәхнәдә, дөресен әйтәм, ничек бар. Ну, кызлар молодцы, шулай да бирешмәделәр, нәрсәдер булса күрсәттеләр. Әйдәгез әле Замбага көчле алкышлар биреп алыгыз әле достар. Молодцы, кызлар. Мин сезнең белән барыбер. Рамил. Бу уенның, менә бу тәмәрәснең тарихы бик зур. Без бу уенны инде бер 5-7 ел уйныйбыз. Аның исеме бүлмә КВН-ы. Без бүлмәдә җыелабыз дагы менә. Бәләкәй генә бүлмәдә. 10 КВНщик һәм импровизируем. Тәмәрәс ясыйбыз. Теге миниатюраларның башындагын на ходу үзем чыгарабыз. Һәм инде бүген менә бу бәйге беренче тапкыр зур сәхнәдә. Беренче тапкыр. Бәләкәй бүлмәдән зур сәхнәгә чыкты. Шулай. Минемчә бик шәп булды. Һәм инде үзем бу уенда теге тәҗрибәле уйнаучы син җиңгән. Буларак, миңа иң ошаганы Саба егетләре. Саба егетләре уста. Миңа ошый Рамилнең жестикуляциясе. Саба егетләре. Данир, избатладым. Татар телендә яхшы сөйләшкәнне избатладыммы? Искиткеч. Рәхмәт. Алексей Инкискич дип сөйләшә, искиткеч. Рәхмәт Данир, рәхмәт Рамил, рәхмәт командаларга, тәмәрис өчен.
Әлбәттә, командаларны хәзер мин озатам, җибәрәм сезне барыгыз сәхнә артына, әзерләнегез. Чөнки без күчәбез 3нче бәйгегә. Ул да булса видео бәйге, анда командалар ниндидер кызыклы видео төшерергә тиеш иде. Клип буламы, вайн буламы, мөһим түгел. Иң мөһиме кызык булырга тиеш. Тагын бер искәрмә бар, балларны, димәк, смайларны, bütün видеоларны карагачтын гына күтәрәс, ярыймы? Язып куегыз, кайсысы ошады, нәрсәсе ошады, шундый әйберне әйтергә оныттым бугай. Ярый, видеога күчәбез, әйдәгез көчлерәк алкышлар, башлыйбыз. Видео бәйгенең беренче булып сәхнәгә чыгалар. Саба районыннан Саба егетләре, каршы алыгыз. Саба егетләре сезгә иң начар клип-хит парадын тәкъдим итәләр. Достар, хәерле кич барыгызга да иң яхшы музыкаль клипларны сез TMTV телеканалында күрә аласыз. Инде калганнарын без хәзер бергәләшеп сезнең белән барлап китербез. Шулай итеп музыкаль түбәнлектә булган салкын хит парадын башлап җибәрәбез. Беренче тәпләп клип Саба районына китә. Каршы алыгыз Саба Завра төркеме. 5нче урын. Soba, opak, geliş, gerek bulmaz birde. Krasovkilarda yerim. Soba boylap yerim minde yanga krasovki. Şemerden de onu aldım biz upakovki. Yağmur işip yolda sazlar bizden uğramda. Avul boylap qaytamın min, ayağımda pışrak bulup çıktı şopşak. Göresinmi pışrak, işke kirdi şopşak. 4нче урынны су буенда яраткан җыр. Башкаручысы яраткан түгел. Каршы алыгыз Сабина Сабабаева. Җиңүчеләр безгә килеп җитә. Без 3нче урында онытылмаслык онытылган җырчыбыз Руслан Трапезников. Кар ява. Кар ява, мин киләм, әсем чыкмыйсың. Кар ява, җанымны син яралыйсың. Шулай итеп 2нче урында безнең 3нче урынның продюсеры Данир Сабиров. Кар ява, бергәләшеп карап китик. Кар ява, мин киләм, әсен чыкмыйсың. Кар ява, җанымны син яралыйсың. Җәмәгать 1нче урын, бүгенге тәпләп премиясын без Ижауга җибәрәбез. МС Удмурт потихоньку работаем. Карап киттек. Спокойно работаем. Мы здесь начали с понедельника, работаем с 8 до 5. 2 раза кормят, на обед первое, второе, и еще потом кормят. Оплата имеется, работа не такая уже тяжелая. По этой цели мы сюда и пришли. Закижем Минимович нас отправил сюда. Спокойно работаем. Дуслар, иптәшләр, шуның белән тамам. Кушыгыз.
бурышлар. Соба егетләре, дәвам итәбез. Биклән бурышлары, биклән. Баршалыгыз, биклән бурышлары тәкъдим итә. Драма, көтүдән кайтмаган бәрән. Сарык дип әйтәсез, сезгә нинди ит кирәк? Сезнең өчен аш булырга, бәрән булырга кирәк. Татар халык такмагы. Кичиткән кояш баткан, көтүләр күптән кайткан. Кемдер үксеп елаган, тавыш килә урамнан. Ул бәрән адашкан, иенә кайтмаган, ул ялгыз курыккан бичара. Утлыкта яшел пешән, чиләктә салкын су көтәләр аны буш лапаста. Кышкыра бәләкәч йөрәкне яра. Күрәсек көтүче тагынса бойда. Кел, тәш. Хәтта сарык көтүеннән дә кешеләр ясап була. Аларга жан белән килсәң, үрләрне яулап була. Зиннәтулла Хайдарович Билелетдинов, 23 ел, плей-офф КХЛ. Бирегә ябышкан тигәнәкләр тәнен кадый. Болыннан ияреп кайткан кигәвеннәр талый. Каясын бу әби, нигә ул эзләми? Җитми бит сарайда бер сарык. Әнисе корбанга, әтисе сабан туйга киткәннәр. Ул әби, ул ризык. Килеп кычкыра һәрбер капкага. Слуховой аппарат кирәк бабайга. Кел, тәш. Писаныгы, кел, әйдә кайт инде. Су буенда ялгыз сарык, кайрылган бит ботлары. Эх, ботларны кайрау, яңгырдан соң тайгак җир. Юсида Хасимото, Токио, 3-нче көн. Рәхмәт, биклән бурышлары. Дәвам итәләр. Замба, Яршаллы. Дуслар, барыгызда интернетта шундый прикол күргәне бар иде. Бер кырмыска янына шикәр куялар да, ул дусларын чакырырга киткәч, шикәрне кире алып куялар. Ә бу кырмыска белән аннан соң нәрсә булганын беркем дә белми. Әйдәгез карап үтик. О, шикәр, нинди зур. Дусларны, туганнарны монда алып киләм. Бәлки мине мактарлар. Егетләр, кызлар, мин анда бер әйберне таптым шаккатыргыч. Әйдәгез тизрәк минем артымнан. Нәрсә таптың соң син монда? Әйдә, күрсәт. Әле генә бит шул урында булды. Кая югалды соң? Аңлашылды синең белән. Син алдакчы кырмыска. Муравейникта күренмә.
Аляни, мен бүгін үйге қайтмайм. Конечно, бүтін туғанларны алдадың. Сені білесім де келмей. Шалтыратма бүтен. Беріңіз менен бір муравейник зинхар үшін. Исәнмесез, қадірлі достар, бүгін біздің студияда Алдакшы Кырмыска. Ничек сіздің тұрмышыңыз? Әйбәт кенә, ширкиләр белән дус йөрим. Авыр инде, шул кенә үләләр. Киләсе сорау, кайчан өйгә кайтырга җыенасыз? Белмим әле. Онда яшә авыр бара бит. Лифтлар гөлватлы, парковкада орыннар юк. Шулай шул. Рәхмәт җавапларыгыз өчен. Безнең интервью тәмам. Борчылма, син минем белән яшәрсең, мин сине ашатырмын, эчертермен, беркемгә дә бирмим күләтергә. Кызым, син кем белән сөйләшәсең? Юк, беркем дә белән. Әйдәгез, хәер таратып чыгам. Менә без килеп тә җиттек. Төз тәмен сизәсеңме? Илгизәр, берәй-берне әйтәсе килә иде. Мин беләм, куркырга мәгънәсез. Улым, мин глава белән сөйләштем, сине гафу иттеләр. Әйдә, өйгә кайт. Йөгерәм әни. Киттек, әйдә шартка. Зур рәхмәт, Самба, Яршаллы, дәвам итәбез. Килүс улы, Казан. Минем тормышымда ике хыял бар иде. Ул брат киносында төшергә һәм татвакка укырга керергә. Ниһаять, минем хыялларым тормышка ашты. Улым, мәктәптә дә җүнәп укымадың. Кая укырга барырсың икән инде хәзер? Әйттем бит мин сиңа, абыеңны тыңларга кирәк дип. Әни, минем абыем бит Илгәрәй, аны болай да сирәк кеше тыңлый. Җитте абыең турында теләсә нәрсә әйтергә. Менә болай булгачлың, Казанга китерсең укырга. Менә сиңа улым. Авыл тавыгы, ашарсың шунда, яме улым? Сездә татар артистларының дисклары бармы? Хәзер дискларны Габделфәт Сафин гына чыгара шул. Әне, безгә укырга керергә авыр. Конкуренция күп. Укырга кердем. Bir әле. Шуны туктатыңмыйсың син? Намысы шәп. Әйе, ул бит җырлый белә.
Мен білдім, бар менде бек зур ғаилә. Ағашлар һәм урманнар, абыем төшерә анда клиплар. Елгалар, зәңгәр күкләр, бу барысы миңа якын. Бу минем туган ягым. Мин сезне нык яраттым. Большие города, пустые поезда. Сәлам, абай. Бу тауықны әне сеңа жіберген еді. Яр елі пакет алып келгенмін. Шунда қырия қойып тұр алырбыз. Гримеркаға қойырмын, рахмет. Рахмет. Костюм үстіне қойма, емі. Алқышлар Дилюсулы Қазан һәм тамамлый Тукай жиылма тақымы қаршы олығыз. Қадірлі достар, көз алына кетірегіз. Әгерді қызлар һәм егітлер өз орынларын алышынса, нәрсә болыр еді мекен? Қызлар егітлер үшін ішлесе, егітлер қызларнықын рахим етіп қарағыз. Сәлам, дуслар. Кім қойда, мен пляжда. Коктейль ішем. Нәрсе, кім нешік қойда? Қоя қойылғансың енді о. Нәрсе әзлейсің? Носки. Мен аны жуырға аттым, ол пішірақ еді. Нешік пішірақ? Мен аны шиді күнгіне кейдім. Нормальный, мен ішінеп қора. Кетелі. Черные глаза. Эй, Зорслан нинди юмран? Шиверкей, сеніңе неге бір деген келін керек түгіл ме? Эй, bu вообще тоқта. Әйда кеттік. Эй, Жюлет, нормально бар әлі? Мен онлары үзім әкімнейтір. Кім ол Фидаил Тырнақ? Яқын достым. Әкім Айваз дұрысын әйткенде? У меня гел булыша. Ярай. Святослав Ярославович Жизней ол кім? Туған. Нешік туған Святослав Ярославович Жизней сина, ә? Гүлмүддинов Алмаз Рауисович. Туғанларны сойламайлар. Вот это аппарат. Субханаллах. Сускумна. Бар мı бір нәрсе? Оштан түресің бей. И вообще, бош ауырта, шығар әлі бір нәрсе. Ненде бірер нәрсе? Тизден балалар қойта. Тұрбалар жана дейін, үтірмейінді. Братух, не обессудь, ну ты... Эй, сені кім жүріге үйретті? Қатының права сатып алдым әлі. Барыңа қайтта, балаңны қора. О, фонтан! За агроферму! Эй, Кавказ, келелі мұнда? Қоя кетті! Расплескалась Көрдің мі? Әкірінгіне де ябып бұлар. Мен айтырып, дүбірдетіп түгіл. Бұ тауышқа балконнан еғып түшірге бұлар. Сен bulmasan açtan öler idik biz. Әлі нәрсе келіп шыға. Нешік бұлдышылар қалсын әлі бұл? Бұл соңғы видео болды Тукай жиылма тақымынан. Әйдегіз барлық командаларны шақырабыз сәхнеге, алқышлап, қаршы алыңыз командалар, рәхим етіңіз сәхнеге. Әйдегіз башлайбыз. Әзір ме, жюри ағзалары? Әзір, мен
bir артылы айтем, исемнәрен сіз инде әлбәттә онытмағыз көтәрергә. Видеоларында искә төшереп бар. Әйе. Хәтер яхшы, нормально. Кеттек. Илгәрәй психолог тасыман утыра. Венерапага нәрсәдер сөйли, Венерапа керт, молодец. Чөнки авыр сайлауы, понимаешь? Сайламагыз. Ничек сизәсез шулай күтәрегез. Ярый, киттек. Беренче булып видеоны карадык Соба егетләреннән. Соба егетләре. Күлә, Булат, Күлә, Рамил, Елмая, Илгәрәй. Беренче видео Соба егетләре. Күлә, Венерапа һәм Укый Данир Сабиров. Һәм Күлә Данир Сабиров. Bir Елмая торган Смайл һәм 4 Күлә торган. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Киләсе видео биклән бурычларыннан иде. Биклән бурычлары. Елмая Рамил. Күлә Илгәрәй, Күлә Венерапа, Күлә Булат. Биклән бурычлары. Бәрән деген Елмая Данир. 2 Елмая торган Смайл һәм 3 Күлә торган Смайл. Киләсе видео кырмыска турында иде. Искә төшерим инде. Замба кырмыска турында. Елмая Рамил, Елмая Булат, Елмая Илгәрәй. Елмая Данир һәм Елмая Венерапа. 5 Елмая торган Смайл. Аннары Абый турында булды, име Илгәрәй исемдәдер. Дилүсулы, Абый. Барысы да Күлә торган Смайл күтәрделәр, рәхмәт. Һәм соңгы видео Тукай җыелма токымыннан булды. Ул да булса ир-атлар белән хатын-кызлар алыштылар рольләр белән. Тукайлар, сезгә барысы, сездән барысы да Күлә. Рәхмәт. Берничә сүз гомумән концерт турында, командалар турында, бәлкем видео бәйгесе турында, тәмәрриз бәйгесе турында буламыз. Данир турында сөйлисеңме? Әйдә Булат. Юк, мин гомумән бу видео турында әйтәсем килә, гомумән уен турында түгел. Ау. Басып әйдә. Юк, син видео, әйдәгез булай әйтәбез. Видео турында да, гомумән концерт турында да әйтергә була, чөнки аннан соң уже сүз булмый. Рәхмәт. Инде гомумән концерт турында алсак, бик шады, мен күптән утырганым юк икән, бактым исә бик сагындырган икән. Бүтән командаларга да зур рәхмәт әйтәсем килә, молодцы. Юмор уйлап чыгару бик авыр эш, җиңелләрдән түгел, дөрес юл сайлагансыз, киләчәгегез бик зур һәм өметле дип саныйм. Молодцы, афәрин бер кул чабып алсак иде, барысына да. Рәхмәт. Мине нык гаҗәпләндергәне менә әле соңгы мин видео турында да әйтим әле. Видео турында каян эзләп таптыгыз? Ул менә теге икенче бәрән турында зомби дигән җыр бит, ул бит 93 елда чыккан җыр. Сез һаман тыңлыйсыз что ли аны? Тыңлыйлармы ул җырны һаман да? Классика диделәр миңа. Бик шады карагыз әле, аерым чыгарыгыз әле, яма видеолар итеп. Гомумән менә бу видеолар дип әйтгәндә видеоларны аерым бер Булат Бәйрәмовка Йо, үзегезне урнаштырып барыгыз ая. Мин рәхәтләнеп лайклар куйырым, репостлар ясарым, һәм инде комментарийларда язырым. Рәхмәт. Рәхмәт Булат. Әйе, тагын китек алган. Абый вообще шәбине, просто без 90 ел балалары булгач, булар инде әйтәләр бит, белгән точкаларга басканнар инде. Ул теге зомби җырда, брат киносы да, афәрин, искиткеч. Өмет бар. Рәхмәт. Рәхмәт Булат. Булат. Алганда мин бик канәгать. Булат Бәйрәмов. Венера Ганиева. Рәхмәт. Шуны әйтәсем килә, командалар бик яхшы әзерләнгәннәр. Елдан ел конкурсантларның чыгышлары камилләшә бара.
Шунда җитди караш белән хәзер әзерләнәләр шушы проектка. Миңа һәрберегезнең чыгышы ошады, әмма ләкин арагызда күлдерә торганнары булды, бик тә кызыклы, рәхәтләнеп көлә торган сюжетлар булды безнең Тукай районы. Тукай районы. Менә монда фантазиягә бай булды егетләр. Моны һеч кенә дә уйламаган идем мондай башыгызга шундый килер дип. Сюжетлар бик кызыклы булды. Молодцы, барыгызны да тәбрик итәм. Миңа бик ошады. Бүгенге конкурсантларның чыгышлары. Рәхмәт. Рәхмәт, Венера апа. Илгәрәй. Беренчедән бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Чыннан да бик рәхәтләнеп ял итеп алдык. Бик озак уйладым. Дөрестән әйткәндә, менә Саваякларны аграрный колледжда инде мин еш кына кайткалам. Закажа мине булышка сәлам әйтерсез. Инде укытучы да Шолпан Амировна шулай бит. Но шулай да менә Тукайлар бераз көчлерәк, шуңа күрә инде аларга күбрәк преимущество бирдем. Ачыламагыз Зихар өчен дип әйтәсе килә. Чыннан да сез бик талантлы егетләр, әле алга таба да күрешүләр насыйп булсын дигән ниятдә кылам шул. Һәрберегезгә шушындый матур чыгышларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алга таба бары тик үсәргә менә шул. Рәхмәт. Рәхмәт, Илгәрәй. Рамил Агзеев, Файдар Рамил. Мин инде әллә кошаннан монда әйдәшәртә жюридә утырмадым, йөгереп йөрдем анда, икенче эшләр эшләп. Менә вакыт җитте, утырдым, рәхәтләнеп көлдем. Бик көчле икән әйдәшәрт хәзер. Рәхәтләнеп карадым теге үзем. Менә һәм инде тизрәк бетерәм, чөнки нәтиҗәләрне беләсе килә. Дилүс улы, Тукай һәм Соба 3 команда бик көчле чыгышлар ясадылар бүген. Замба белән биклән шулай ук афарин, ләкин менә кем микән менә шул 2 финалист. Бик кызык шуны белергә. Бик кызык нәтиҗәләр. Рамил Агзеев, зур рәхмәт. Данир Сабиров. Минем монда өстәргә сүз калмады, әйтәсе теләкләрем шул. Бөтенесен әйт. Бердән-бер теләк шул Илгәрәйнең тавыгы сасымасын. Холодильникка куйырга онытмагыз дип әйтәм, потому что ул чыкканда уже тирләп беткән иде. Димәк, дуслар, рәхмәт жюри әгъзаларына. Нәтиҗәләр. Әйдәгез башлыйбыз булай. 4нче урын. Интрига. 4нче урын. 4нче урын Замба, Яршаллы. 3нче урын. Хит-парад алып барган сыман. 3нче урын. 3нче урын Биклән бурычлары. 2нче урын Соба егетләре. 1нче урын Дилүс улы һәм Тукай районы җыелма такымы. Димәк, дуслар, 100%лы мәгълүмат. Финалга чыгалар Тукай районы җыелма такымы һәм Дилүс улы. Шушының белән безнең ярым финалыбыз, беренче уен. Беренче ярым финалыбыз тәмам, ахырына якынлашты. Алда 2нче уен бар. Бер атнадан күрешербез. Сау булыгыз. Сәйдә Шаяр сезнең белән. Рәхмәт. Пока-пока.